Районның Шәтші ауылындағы объектны республика программасы ярдәме белән яңарталар. Ремонт барышы турында алдағы язмады. Илдар Гарифуллин җитәкчелегендәге бригада эшне түбәдән башлаган. Биредә шифер, аның астындагы рубероид һәм абрешетка такталары сүтелә. 1980 елда кулланылышка тапшырылган бина иң элек төз түбәл итеп эшләнгән була. Моннан 15 ел чамасы элек аны 2 кыеклы итеп үзгәртәләр. Төзүчеләр әйтүенчә, кайшылыкларның сыйфаты канәгатьләнерлек түгел. Хәзер аларны ныгытып чыгу зарур. Түбәсе начар ябылган иде. Практикада беренче тапкыр очратам. Хәзер тигезләп яхшы итеп ябабыз. Татарстан Республикасының мәдәният учреждениялары төзү һәм аларга капиталь ремонт программасы кысаларында башкарылучы бу эшләргә бюджеттан 13 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Әлеге суммага түбәне профнастил белән ябачаклар, бинаның тышкы ягы җылтылачак һәм керамик гранит плита белән төреләчәк. Эчке өлештә өстәмә бүлмәләр ясау, барлык коммуникацияларны, ишек тәрәзәләрне, электр үткәргечләрне алыштыру каралган. Сәхнә дә яңартылачак, ә элеккеге кино бүлмәсе урынында балкон ясарга ниятлиләр. Мы очень долго ждали этого. Без бу ремонтны озак көттек. 40 елдан артык җитәкче булып эшлим. Биредә район күләмендәге чаралар уза. Халык өчен тырышабыз. Шуңа күрә мәдәният йортының бинасы да яхшы булырга тиеш. Клуб бинасында шулай ук авыл җирлеге идарәсе һәм китапханә дә урнашкан. Ремонт чорында бу 2 коллектив мәктәпкә күчеп торачак. Ә мәдәни чаралар күрше авыл клубларында яки ачык һавада үтәр дип көтелә. Шәтче авылында яңартылган мәдәният йорты ачылышы август айы азагына билгеләнгән. Шулпан Амири, Илнур Юнусов, Алмаз Камалеев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.